Бүгін Россияда космонавтика күні түгел 61 ел элек Юрий Гагарин бірінші болып космосқа ашқан. Бүгін әлі гүлке нинди үсіш алған турдан-тур эфирда тайны нұқтас тапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов есәмісіз. Хайырлы кеш мұхтарам қонақлар, барғызында бейрем білән деп әйтегенде, чүнки шынанда космосқа бірінші тапқыр болып ұшу, ол енді біздің илебіз үшін бигерәк шындай тарихи вақиға болып тұра. Хәлил әфәнді, ең элек тарихны барлық әлі, мына бұл бейрем қойшаннан берлі біздің өткерілі? Шынында Юрий Алексеевич Гагарин белгілі болғанша 1961 елінің 12 апрелінде жиһанға бірінші болып жер цивилизациясының вакилі болып шыға, һәм аның бұл тарихи ұшышы 108 минут бара, 9 сағат 7 минутта ол Байконур космодромынан ұшып кетті, һәм 10 сағат 55 минутта Саратов өлкәсінің Смеловка ауылы басуына кері қойта. Бұл зор вақиға була, маны халық, Советлар Союзы халқы, ғұмумен дүния бек ұлы етіп қабыл ете, дұрыс қабыл ете. Әмі бәйрем боларақ, официал, рәсми бәйрем боларақ, ол 1962 елінің 9 апрелінде иғлан етілі. Ол вақытта Советлар Союзының юғары Советі Президиумы указ мақсус шығара, шол указда 9 апрелінің 62 елінің бір генә жүмле баранда установить празднование Дня космонавтики деген. Аны бәйрәм көне деп те иғлан етмейлер, ол установить празднование була. Әмма ләкин шул ук елны 62 елны беренче мәртәбә ул бәйрәм буларак Советлар Союзында уздырыла, бик зур дәрәҗәдә уздырыла ул. 7 ноябрь иң төп бәйрәм була бит инде, Октябрь революциясы бәйрәме, шул бәйрәм дәрәҗәсендә уздырыла. Анда Мәскәүдә 6000 кеше җыела, менә шушы ул вакытта торжественное собрание дип атала инде ул. Һәрбер Советлар Союзының һәрбер төбәгендә шушындай җыелышлар була, кутлаулар була. Хәтта чит илләрдә, Парижда, Пекинда, әйтик, Берлинда, түрлі шәһәрләрдә, башкаларда, хәтта Африка илләрендә дә моны бәйрәм итеп уздыралар. Сөйли башласаң, тарихы кызыклы инде моның. Китапта яздык, менә «Космос нас зовет Зихангир» дигән. Бу китапта безнең дөнья космонавтика тарихы нигезләнеп, татарларның өлеше турында язылган һәм кайсы ничек татарлар менә шушы космик юнәлештә катнаштылар, аның турында тапшыру икенче өлешендә сөйләшербез. Альберт әфәнде, бүген ничә дәрәҗәдә өйрәнелә бу тема, югары уку йортларында, гомумән менә бу еллар дәвамында ничек өйрәнелеп килде? Әйтергә кирәк, Гагаринның 1961 елда очуы ул зур вакыйга, ул безнең ил өчен, Советлар Союзы иле өчен зур җиңү. Ул безнең фәннең, безнең инженерлар фәннең җиңүе дип әйтер идем. Ул космостагы җиңү, ул бит уңышлар космостагы безнең җирдә башкарыла. Менә аның ничек башланганы безнең Казан белән бәйләнгән. Менә безнең кафедра, ракетный двигательләр кафедрасы, ул Сергей Павлович Королев, Валентин Петрович Глушко һәм башка галимнәр белән бәйләнешле. Алар безне 1945 елның май айында сугыш биткән вакыт инде ракетный двигательләр буенча белгечләр әзерләү, инженерлар әзерләү өчен кафедра оештыралар. То есть аңа кадәр алар монда инде Казанда теге П-2 дигән пикирующий бомбардировщикның артына ракетный двигатель куеп, самолетның характеристикаларын бик яхшы үзгәрткәннәр. Менә аларның беренче уңышлары, беренче инженер буларак эшләгән эшләре Казанда башлана. Алар Казанда Казан авиация институтында кафедра ачып җибәрәләр. Һәм белгәнемчә сер итеп тотканнар моны, халыкка игълан итмәгәннәр дип. Бик зур сер булган, ул ракета дигән сүзне әйтергә ярамаган элекке вакытта. Шуңа күрә без Казанны менә ракетаны башлап җибәрелгән үзәк дип атыйбыз. Ул Казан инде әйтеп китергә кирәк. Ракета үзәгенә түгел, ул авиация үзәге.
вертолетостроение үзәге. Һәм алар бер-берсе белән турыдан-туры бәйле, ләкин шундый кызыклы үзенчәлек бар. Элегрәк гәрдә шул балалардан сорасаң, кем буларак хыялланасың дип. Күбесе миңа калса, инде ике уйламыйча мин космонавт буларак хыялланып икәндер. Фәрит, ничек уйлыйсыз? Каян килә бу теләк? Ни өчен элек, хәзер инде заманнар үзгәрде, барысы да космонавт буларак хыялланган икән. Бөтен баланың хыялы инде кичерәк чакта барыбыз да шуның турында хыялланган, югары, искә омтылыш, ничектер безгә төрле әкиятләр инде бала чакта бит инде тыңлап, шуларны ишетеп, шулай тәрбияләнгән бездер инде барыбыз да. Һәм СССРның инде ул вакытта өлеше бит инде беренчеләрдән булган космоска. Шул барыбызга да шул җиткәндер инде аның нурлары, бу Гагаринның тырышлыклары, бөтен илебезнең тырышлыгы. Без шул тәрбияләнгән шул заманда, шул вакыт. Һәм кызыклы гына фактлар бар сезнең белән дә бәйле. Булар турында соң сөйләшәбез. Музейларда ниндирәк эшчәнлек алып барыла, шул космоска бәйле дип әйтик. Без әйттек, менә Казанның Татарстанга гомумән өлеше зур дип әле яңа аерым тукталырбыз. Гүзәл ханым, менә чыннан да ниндирәк урын алып тора һәм мөнәсәбәт нинди шул космик өйрәнүләргә дип әйтик. Мин Татарстан тарихы, Татарстанның табигать тарихы музее турында сөйләп китермен. Бүген Татарстанның табигать тарихы музее ул Казан Кремле музей тыюлыгында урнашкан. Әлеге музей 2005 елда Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургалиулы Миннеханов указы нигезендә оешылган. Һәм инде аның экспозициясе, иң беренче экспозиция, беренче өлеше 2008 елда ачылган. Бүгенге көндә безнең музейыбызда 2000ннән артык экспонат бар. Шул исәптән палеонтологик табылдыклар, минераллар, табигать. Һәм сезнең космоска бәйле экспонатыгыз да бар бүген студияда. Шул хакта. Мин бүген бер экспонатны да алып килдем. Космос бит инде ул бөтенебез өчен дә бер сихри, мөгъҗизалы дөнья. Шуңа күрә мин бүген тапшыруга бу сихри дөньяның бер кисәкчеген алып килдем. Бу күк җисеме, метеорит. Бу зур булмаган метеорит, 60 граммга якын. Аның авырлыгы белгәнебезчә инде метеоритлар зурлыклары буенча төрле була. Берничә граммнан алып, берничә дистә тоннага хәтле җитә аларның авырлыклары. Әлеге җисем безнең Липецк, Россиядә, Липецк өлкәсендә табылган. Һәм инде безнең музейыбызның экспозициясендә шулай ук Татарстанда табылган метеоритларда урын алган экспозициядә. Булар белән барысына килеп танышырга буладыр. Чыннан да әле күптән түгел генә дип әйтик инде, чагыштырмача. Бөтен кешедән шул Чиләбе өлкәсендә эшкән метеорит турында да ишеткәндер һәркемнең бу колагында. Надир, син бит инде безнең илдә түгел, чит илләрдә дә эшләп алдың. Менә гомумән син инде озак еллар дәвамында әлеге өлкә белән шөгыльләнүче кеше буларак та әйтә аласыңдыр. Менә ул елларда элегрәк безнең космонавтика нинди үсеш алган иде. Һәм хәзер чыннан да технологияләр үзгәрәдер, аңа караш үзгәрәдер. Монда бит инде тулайын бер процесс ул, һәм ул элек серле булса, бүген менә бу серләр ачыламы? Космонавтика башта хәрби өлкә итеп башланган, шуңа күрә ракеталар бер тапкыр кулланыла торган ракеталар булган. Бер тапкыр бомбаны ыргытасың да җитте. Хәзерге космонавтика коммерческий космонавтика, ул кешеләрне космоска җибәрү. Шуңа күрә күп тапкыр кулланыла торган ракеталар хәзер иң зур мәсьәлә һәм максат. Аның өстендә Америкада шул Илон Маскның SpaceX беренче баскычны инде кайтара белә. Аннан башка үсешләр, мин әйтер идем, ул иң зур үсеш. Андый ук нәрсәләрне монда да ясарга кирәк. Һәм минемчә, минем проектым буенча бер баскычлы күп тапкыр кулланучылар бит әле ракетаны төзергә кирәк. Аның өчен күп итеп эшне КАИ кафедрасында да алып барырга кирәк, һәм бәлки Татарстанда үзәк конструкторлар бюросын нигезләп анда да эшләр башкарырга, һәм бәлки шул импортозамещение белән шунда шөгыльләнергә кирәктер дип. Бездә моның мөмкинлекләре бармы моның өчен барысы да? Инженерлар бар, кешеләр бар, ниндидер теләк бар, бәлки анда дәүләт карары кирәктер, бәлки юктыр. Анда ике яктан да барырга була. Дәүләт булышса искиткеч, булышмаса халык үзе ясар. Халык кызыксына микән, Айдар? Менә син мәкаләләр язасың, белгәнебезчә, әлеге темага гомумән кызыкмы бүген халыкка космос темасы? Шул ук менә балаларның хыялы, әле һаман да ул ничектер хыял булып калдымы, әле шул гаджетлар керү белән ничектер инде икенче планга күчәме? Чөнки бүген космонавтларга караганда күбрәк блогер буларак хыялланалардыр балалар.
Менә алдагы спикерларга өстәп шуны әйтәсем килә, бер фактны әле тарихы белән бәйле рәвештә. Менә узган елны Гагарин 60 еллык кысаларында безнең Республика Милли музеенда шушы вакыйга багышланган зур күргәзмә ачылган иде. Анда менә шу исәптән безнең Казандагы сәнәгать оешмаларының шушы вакыйгага керткән өлешләрен күрсәткән экспонатлар да урналган иде. Королев белән бәйле шәхси аның бер әйберләр тапшырылды музейга бүләк итә шул чара барышында. Һәм менә без анда күзәттек, чыннан да килүче балалар саны да бик күп. Өлкәннәр кызыксына, чөнки өлкәннәр өчен космонавтика белән бәйле булган барлык ул фотосурәтләр да, экспонатлар да ул балачагының бер өлеше, балачак хыялының бер өлеше. Икенче яктан, соңгы елларда күп менә вакыт торганлыктан соң бәлки космос темасына, астрономия темасына кызыксыну артып килә. Моңа бердән йогынты ясады дәүләтнең карары астрономия фәнен мәктәпкә кайтару. Ул инде шундый киселгән рәвештә бу салып кайтты һәм укытыла. Икенче яктан, менә шуннан да безнең әтиәннәргә, безнең мине өлкәнрәк кешеләргә шундай герой рәвешендә булса, нәкъ Гагарин образ булса ул, монда мөһим сүз менә образ дигән сүз. Гагарин образы бик йогынты, зур йогынты ясаган кызыксыну ятуга. Хәзер исә андый образ әкренләп формалашып килә. Ул әлбәттә безнең үзебезнең ватандаш түгел, ләкин барыбер кызлы кеше Илон Маск турында бар әлбәттә. Илон Маск шәхесе югыйсә ул турыдан-туры өлкәдә булган төп белгеч түгел, әмма эшмәкәр буларак шушы өлкәдә эшли һәм инженер буларак эшли һәм балаларга, яшьләргә кызыклы образ тудыра, киләчәк образ тудыра. Гагарин ышаныч тудыра иде, хәзер Илон Маск ышаныч тудыра. Бәлки безнең татар дөньясында нәкъ шушы образны яулап алыр Надир абый, чөнки күпләр өчен хәзер ул инде татарның Илон Маскы булып тора. Һәм яңа калса шундый шәхесләр булганда, әлбәттә яшьләр дә, балалар да кызыксыначак, яңа инженерлар киләчәк. Әдне Татарстан чыннан да нинди өлеш керткән космонавтика үсешенә бу хакта рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалда таянуны тапшыруыбыз, турыдан-туры эфирда эшлибез һәм космонавтика көне бүген. Әлил әфәнде, тарихы белән кызыксындык. Татарстан нинди өлеш керткән икән космонавтика үсешенә? Без беләбез, Татарстаннан беренче инде космоска очкан шәхес тә бар. Менә шул хакта сөйләсәгез иде. Рахмат сорауыңызга. Мен тулайым татарстан һәм татарстанлылар турында сөйләр өчен аерым бер вакыт кирәк дип уйлыйм. Һәм шуңа күрә без менә шундый зур китап язып чыктык. Монда 400 шәхеснең биографиясе бар татарлар арасында. Һәм монда гомумән 700 кеше турында язылган. Аны укып чыгарга мөмкин. Абылай әйткәндә инде чыннан да безнең Татарстаннан бердән-бер безнең космонавтыбыз бар. Ул Сергей Николаевич Рыжиков, Бөгелмә егете. Ул Сибирдә Төмән өлкәсендә үсә булай. Һәм ул үзен Татарстаннан мен дип игълан итә. Шуңа күрә без аның белән бик яхшы мөнәсәбәттә. Абылай безнең китапта язып чыктык без. 11 кеше таптык. Менә шушы тарихи вакыйга буларак инде алар 11 кеше әзерләнгәннәр космонавт булырга. Әмма кызганычка каршы татарлар арасыннан бүгенге көндә бер кеше дә космонавт булганы юк әле. Гомумән менә фән эшлекләре безнең шул ук авиация институтының кафедрасы әйтгәндә, анда бүгенге көндә дә татарлар бик зур өлеш кертәләр. Мин бер генә шәхесне әйтәсем килә, менә ул Муртазин Рафаэль Фарвазович, бүгенге көндә ул Москва өлкәсендә шушы Королев шәһәрендә эшли. Җыен космик корабльләрне дип әйтсәң дә, алар Муртазин маршруты буенча очып йөриләр җир шары тирәсендә. Менә бер генә мисал әйтеп китәм инде. Абылай Юрий Алексеевич Гагарин тормышында татарларның урыны шулай ук бик зур. Әйтик, менә беренче Оренбург хәрби училищесында укыганда аның инструкторы була Акбулатов Яткар Шакирович, һәм аның әйткән сүзе «поехали», Гагаринның «поехали» булып тарихка кирип кала. Менә бит бәйлелек бар хәтта. Бәйлелек бар. Аннан тагы бер бәйлелекне әйтеп китәм. Аның бәлки теге бик әһәмияткә лаек та түгелдер, әмма ләкин Юрий Алексеевич Гагаринның хәләл җифте Валентина Ивановна Горячева Оренбург шәһәреннән, аның әтисе була данлыклы пешекче, беренче пешекче менә шу Оренбург шәһәрендә. Һәм аның бүгенге көндә менә әйтерлек без аны иң төп ризыгы ул була татар бәлеше. Менә бит. Без шуңа күрә шушы традициягә кертәбез. 12 апрель көнне без Гагарин бәлеше дип менә шушы бәлешне пешереп
сыйлыйбыз безнең кунакларны. Һәм бәлки бездә аерым традиция булырга кирәктер. 12 апрельдә бәлеш ашау традициясын сез әйттегез, татар кешесе юк космоста дип. Ләкин Фәрит әфәнде менә шулай ук беренче татар космонавты булырга якын тора. Ул юллама алган һәм чиратта тора. Аңлатып китсәгез, нинди юллама ул? Кемнәр алырга мөмкин аны һәм ни рәвешле чиратта торасыз? Мин 2010 елда контракт ясаган идем Virgin Galactic деген компания белән. Шул 2010 елдан бирле инде чиратта торам. Бүген көндә анда 1000гә якын кеше чиратта. Шул үткән елны инде безнең компанияның башлыгы Ричард Брэнсон деген ул космоска чыкты. Үзенең сүзендә торды. Хәзер инде алар шул әзерлекләр алып баралар. Анда тагын берничә ясарга космолет. Шул аннан соң инде быел ел ахырында алар шул чиратта торган туристларны инде алып барырга шандырып торалар. Сез кайчан чыга алырмын дип өметләнәсез үзегез? Хәзерге вакытта бу мөмкин күренешме? Әгәр тотынсалар, көзгә кышка таба инде быел чират алар бер айга бер 2 рейс инде чамалап торалар. Бер рейста 6 кеше инде ча. Шуңа күрә әгәр ча башласалар, чираты тиз барырга тиеш. Әйе, без монда космосны төрле юнәлешләрдә шалып барыла дидек. Альберт әфәнде, шул ук менә туризм, космик туризм, сәяхәт итү, өйрәнелү, ул инде дәүләт дәрәҗәсендә менә бу әйтеп китәбез, серле дип. Шуннан да бу барлык юнәлешләрдә алар бүген тиешле дәрәҗәдә башкарыламы? Инде каршылыклар киртәләр тумыймы? Һәм инде бүген шуннан да без 21 гасырда дип әйтик, космосны шуннан да инде яңа үргә күтәрелде дип әйтә алабызмы? Менә баштарак инде Хәлил Шәйхүновка өстәп шуны әйтәсе килә. Безнең Татарстан вәкилләре инде Татарстан галимнәре, инженерлары арасында менә Айдар Бекмышевны әйтеп китәсе килә. Ул минем аспирант. Бездә укып бетерде, безнең кафедрада кандидатлык диссертациясын яклады. Хәзер ул Гагарин исемендәге космонавтлар әзерләү үзәгендә фәнни галим, инструктор булып эшли. Аның төп юнәлеше ул космонавтларны очырга әзерли. Менә шул өлкәдә ул бик зур эшләр алып бара. Бүтән менә хәзерге заманда очучы космонавтлар ул аларны өйрәтә. Шундый галимнәрне, шундый специалистларны без әзерлибез. То есть үзебезнең biraz өлеш кертәбез шул космосны алга китерү өчен. Инде бүгенге көндә нинди яңалыклар бар, нинди авырлыклар бар дигәндә, без ул авырлыкларны куркмыйбыз. Без хәзерге вакытта яңа юнәлешләрдә эшлибез. Яңа физик принципларда куелган реактив корылмалар эшләү турында эшлибез. Безнең юнәлеш инде ул лазер энергиясын кулланып эшли торган аппаратларны булдыру. Чөнки менә хәзерге вакытта химия ягулыклары үзләренең чикләренә килеп җитә. Аларның температуралары инде әйтик 3500, шуннан да артырып булмый. Яңа принциплар ул температураны миллионга кадәр күтәрергә мөмкинлек бирә. Менә шул хәзерге вакытта без наноспутник ясыйбыз, менә шул яңа принципларда эшли торган аппаратны космоска җибәрергә хыялланабыз инде. Бүген бит инде безнең җирдә дә шул ук оча торган аппаратлар дип әйтик, йөри торган, алар барысы да күп. Назирга сүз бирик әле. Рәсми булмаган исем буенча татарның Илон Маск дип әйттеләр сине. Шунда да бүген менә шушы технологиялар, әгәр дә без инде гадәти тормышта шундый заманча технологиялар белән кулланабыз икән, димәк космоста да инде бөтенләй анда тормыш турында хыялланырга буламы бүген, Назир? Әлбәттә, кстати, химия турында әйткәндә, минемчә, каты ягулыкларда, энергия кристалларда да була, мәсәлән, октонитрокубан кебек нәрсәләрдә, анда углерод кубик формада һәм аның энергиясе окислениедә генә түгел, кристаллның эчендә дә була ала. Шуңа күрә химиядә дә ниндидер перспективалар бар. Менә космос һәм җир арасында бик кызык ике нәрсә бар. Беренче, ул роботлар. Айда кулланып, роботлар нәрсәнедер казый алалар. Безнең авылларда да алар малны ашатып, тиресне түгеп,
бакчаларны уты алалар, һәм икенчесе ул тулы экосистема. Бер космоста син ашыйсың да, һава сулыйсың да, аннан соң синең калдыкларың кире суга һәм ашамлыкка кайтырга тиеш. Аны җирдә экспериментлар итеп ниндидер надувной йортларда ясарга була. Андый экспериментларны маташканнар биосфера 2, биос 3, әмма алар уңышка ирешмәгән. Минемчә, без аны үзебез монда Татарстанда зур йортларда ясап, шул циклны ахырга кадәр китерә алабыз. Мәсәлән, Кытайда анда һава бик агулы, анда кешеләр уже башка планетада яши кебек. Анда да андый кешеләр өчен парникларны сатырга була. Бүген мәгълүмат җитәрлекме? Айдар, ничек уйлыйсың? Шунда халыкка җиткерелә торган, без әйтәк, менә элек ничектер серле булган бу барысы да дип. Хәзер менә кирәкме ул халыкка гомумән космос турында мәгълүматны белеп тору һәм менә бу күз алдында булу, шул ук ракетларны җибәрү заманында туры эфирда барды дип беләм ялгышмасам, менә халык ни дәрәҗәдә хәбәрдар булырга тиеш синеңчә бүгенге космос турында? Әлбәттә, бик нык югары дәрәҗәдә хәбәрдар булырга тиештер, чөнки беренчедән бу безнең илебезнең горурлыгы була торган юнәлеш, заманда горурлык булган юнәлеш. Икенчедән, бу бит әле элементар грамоталык мәсьәләсе дә, чөнки безнең космонавтика өлкәсендә, һәм аерылмаганда астрономия фән өлкәсендә бара торган ачышларны, тикшерүләрне безнең һәр төрле даирә кешесе бергә тиештер, чөнки менә кызыксыну белән бер рәттән соңгы елларда бит әле барга килде безнең бик хисап төрле яңа төрле теориялар, яссы җир теориясы, һәм аның шундый сәер тарафдарлары, ул бит үзе бер гаҗәеп вакыйга инде, без яңадан урта гасырга кайткан сыман булабыз. Шуңа күрә әлбәттә бара тиеш популярлаштыру, төрле дәрәҗәдә фәнни популяр әдәбият соң вакытта бик күп басылалыга шөкер фильмнар төшерелә. Безнең Роскосмос компаниясе да, ширкәте дә бу юнәлештә фильмнар төшерергә тырышып карый. Тагын да менә безнең укучыга, гади кулланучыга кызыклы рәвештә аны җиткерә кирәк, чөнки безнең кеше аңласа, халык аңласа, безнең галимнәрнең, инженерларның шундый үзләренә этәргеч булып торыр иде, мотивация булып торыр иде, аларны сөеп торсалар, яратып торсалар. Бүген Татарстанда, Гүзәл ханым, җитәрлекме шул ук музейлар дип әйтик, космоска бәйле тарихи мәгълүмат, китаплар, җыентыклар, менә гомумән космос белән кызыксынган кешеләр бүген кайларга мөрәҗәгать итә алар? Тарихи мәгълүмат әлбәттә җитәрлек. Музейларда игътибар итәләр бу темага. Һәм инде әйтеп китәсем килә, бу космос көне уңаеннан безнең музейыбызда бу атна космос атналыгы игълан ителде. Һәм без инде тематик чаралар үткәрәбез, программалар. Әйтергә кирәк, балалар ягыннан, мәктәп ягыннан, укытучылар ягыннан космоска игътибар бар. Менә алдан әйтеп киттеләр, инде хәшерның үз каһарманнары, үз геройлары бар дип, бер ара булып алды, космоска игътибар җитәрлек булмагандыр, ләкин хәзерге вакытта мин бу игътибар яңара дип әйтер идем, чөнки без инде менә мәктәпләрдән килгән сораулар буенча программаларны оештырабыз, һәм инде сизәбез игътибар халык тарафыннан игътибар ул арта, һәм без инде музей оешмасы буларак, мәдәният оешмасы буларак тарихка бик зур игътибар итәбез, һәм инде космос темасында тематик музей буларак яктыртырга телибез. Шулай булырга тиештер инде. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Хәлил әфәнде, менә Татарстан дип әйттек, инде Россия күләме дип әйттек. Менә шул уңайдан әлеге көнне билгеләп үтүдә сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булып тора? Таян ноктасы бу бик зур олы бәйрәм, бу җиңү бәйрәме кебек бу дәүләт бәйрәме булырга тиеш. Гомумән без аны әйтеп киләбез. Бу ял көне булырга тиеш. Бу эш көне булмаска тиеш. Бу безнең вакыйга, бу цивилизацион вакыйга. Советлар Союзы гына, Россияны гына түгел, гомумән кешелек дөньясының зур бәйрәме бу, җиңүе. Шуңа күрә без әйтеп киләбез, моны бәйрәм көне итеп игълан итәргә кирәк. Анда аңа тикле ниндидер анда күсеп көне, ниндидер анда аш көне, шул рәттән бара бүгенге көндә космонавтика көне. Исемен дә үзгәртергә тәкъдим итәбез. Ул космонавтика көне булырга тиеш түгел, ул Гагарин көне булырга тиеш. Җыен илнеке, җыен халыкныкы. Арча районында бүгенге көндә менә музей эшен генә куәтләп әйтәм. Кичә бик зур экспозиция ачып җибәрдек без. Менә Альберт Габдулбаев шунда катнашты. Анда балалар агыла, беренче мәктәптән дә, икенче мәктәптән дә, өченче мәктәптән дә, анда һәр чират басканнар инде.
килеп торалар, балаларның безнең игътибары менә шундый, аларга теләк шундый, белергә теләк бар. Гаджетлар белән генә хәзер алар шикләнмиләр, аларга җиһан кирәк. Һәм аларның барлык нәкъ менә Татарстандагы үсештә, нәкъ менә балаларга һәм киләчәк яшьләргә бәйле, чыннан да киләчәктә яңа Гагариннар барлыкка килмәсә дә, яңа ачышлар һәм бигрәк тә безнең республикабызда яңа исемнәр күбрәк булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.